Көчлеләр язмышны үзе яза, көчсезләр исә язгынга буйсына дигән бер акыл иясе. Бүген бездә кунакта әнә шундый үз язмышын үзе язучы көчле шәхесләрнең берсе. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар, бүген бездә кунакта үзенең көчле матур тавышы белән дә, үзенең матур, үзе башкарган, үзе язган җырлары белән дә тамашачыларның мәхәббәтен казанган популяр башкаручы Чәчкә бездә. Сәлам, Чәчкә. Исәнмез, Әмирә, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Бик шатмын синең белән күрешергә. Хәлләрең ничек? Ниләр эшләп йөрисең? Бәби үстерәсең алсын беләбез инде. Аллага шөкер, барсы да яхшы. Менә тапшыруга чакырдыгыз, рәхмәт. Чыннан да синең белән сөйләшәсе килгән тамашачылар синең язмышың белән кызыксыналар. Шуңа күрә без инде бик рәхәтләнеп сине чакырдык, килүеңә рәхмәт. Син тумышың белән кайсы яктан? Минем шундый бер генә туры урынны түгел, мин менә Чаллыда тудым, башлангыч класстан да укыдым. Аннарысын туры килде инде әниләр белән күчтек без авылга, Мөслим районы Баланны авылына. Мин инде аны үземнең туган авылым дип тә йөрдем. Аннарысын укырга киттем, Леногорскига киттем, музыка һәм рәсем педагогия училищесына. Аннарысын Казан, менә шулай тегендә монда күп йөрергә туры килде. Алай икән. Әйдә, хәзер без алайса башлыйк әле Чаллыда. Синең димәк, бала чагың Чаллыда үтте инде. Шулаймы? Чаллыда. Тиянең турында, туганнарың турында сөйләләр. Гаиләдә сез ничә бала? Һәм гомумән үзегезнең гаиләгез турында. Без гаиләдә икәү, минем сеңлем бар. Без Чаллыда яшәдек инде. Ул вакытлар минем хәтеремдә шул хәтле якты булып калган. Ул бит совет заманы инде. Кибетләр күп түгел иде, кибетләргә бара идек. Колбаса алырга, аның тәме һаман авызда инде. Сөт, бутылкадагы сөтләр алырга. Бик якты булып калган. Хәзердә теге Чаллыга барган сайын минем теге шул якларга барасым килә. Хәтирәләрем. Чөнки бик кичкенә чакта без дә Чаллыга кунакка киләдек. Безнең әнинең сеңелләре, апалары Чаллыда яшиләр. Менә син әйткәч, шул картина кебек үтте, ул теге кызыл трамвайлар. Һәм шул шешәдә кефирлар, без бит авыл балаларына бик сәер иде инде шешәдәге сөт. Сөт бит инде ул безнең чиләк белән өйрәнгән. Чиләк белән өйрәнгән. Монда шешәләрдә инде шундый тәмле буладыр шешәдәге кефирлар хәтерлим мин аны. Менә Чаллы, син ничә яшькә хәтле була инде Чаллыда яшәгән? 10 яшь була, 3нче классны мин анда укыдым, аннары без күчтек. Мин 5нче класска инде авылга, минем өчен бу кискен борылыш булды, минем әнием авырып киткән иде. Шул сәбәпле без инде туганнарга якынрак булсын дип, әни мине Мөслим ягыннан без анда күчәргә булдык. Чаллыда мин урысча укыдым. Авылга күчтем, бүтән фәннәр дә татарча. Миңа бераз авыр булды. Әлбәттә, өйрәндем инде ул яшь вакытта бит өйрәнәсең. Авыл тормышына күчтек, бәрәңгегә йөри идек, мәктәп белән инде җыелышып, бакчада эшли идек җәй көне. Маллар карап, сыерлар савып, инде барсында эшләдек, пешәннәр чабып. Әтиянең турында сөйләлек. Әтиянең кемнәр синең? Нинди һөнәр ияләре, әби бабалары? Яни минем укытучы, татар теле һәм музыка укытты инде. Бүген көндә лаеклы ялда, әтием дә шулай ук. Әтием скважиналар операторы булып эшләде, шулай ук лаеклы ялда инде. Булай иҗат буенча әни ягыннан килгәндер дип уйлыйм күбрәк. Әти менә әнигә яшь вакытта шигырьләр язган блокнотчиге бар иде. Әтидә дә булгандыр талант дип уйлыйм. Әни ягыннан инде җырлыйлар. Минем әнкәй әбием инде бик урманнарны яңгыратып җырлап йөри иде, бергә җырлый идек. Менә шулай җиләк җыеп йөргәннәрне хәтерлим инде мин. Менә син әйтәсең, әти шигырьләр язадыр дип әйтәсең бит инде бит. Менә ул шигырьләр, ул яшь чакта әнигә багышлап язган шигырьләрдер бит инде. Шулай була инде, ие. Менә иҗат ул геннан килә бит инде. Ул ген дип әйтгәндә каннан килә бит инде ул. Менә гаиләдә сезнең менә иҗатка тартылу, гомумән менә шушы иҗади гаилә идеме сезнең гаиләгез? Юк, минем тулайым иҗади яктан дип уйлыйм мин әнине генә. Чөнки ул инде актив катнаша иде, мәҗлесләргә барса җырлый иде, җырлар яза минем әни. Баянда уйнап җырлый. Инде әнинең әбисе безнең бар иде, аның менә Әлфия апа Афзалованың кебек көр тавышлы иде ул. Ул гел җырлый иде. Шунда ук елап җибәрә иде яшьлеген искә алып. Менә шундый
жыр миңа әни ягынан килгәндер дип уйлыйм мин. Мәктәп тормышында син шулай ук бу җыр үзеңдә кайчан ачыла башлады? Җырга сәләтең, җырга мәхәббәтең мәктәп вакытыннан яисә ул элегрәк чактарак? Мин үземне белгәннән бирле җырлыйм инде. Менә ул элек кассеталар бар, аларны куя идек, әйләндерә идек, җырның сүзләрен язып ала идек, шуңа кушылып җырлый идек. Җырларны шулай өйрәнү бит инде. Аннарсын балалар бакчасында җырлаганым хәтеремдә, кояш гомере телим мин әнием сиңа дип. Мәктәптә мин уже баянда уйнап җырлаганым хәтерлим, алмагачлары җырын. Аннар инде менә шул авылда булган, клубта булган чараларда күп чыгыш ясарга туры килде. Ну, үземнең минем җырчы булырмын дип бердә уйламадым. Мин просто күңел җырлый иде, күңел җырлагач инде теге үземне бүтәнчә күз алдына китерми идем. Һөнәрем буенча табиб буласы килгән иде минем бик нык. Инде мин мәктәптә укганда 9нчы класстан без инде 3 кыз мәктәпне бетергәч, өчебез бергә барабыз. Медицина университетына. Медицина буенча китәбез дип уйлаган идек. Насыйп булмады. Минем ул 2 классташым, алар медицина буенча киттеләр. Мине 9дан соң әни бар әле укый тора әле син дип Леногорский музыка һәм рәсем училищесына җибәрде. Менә шуннан мин кирип киттем инде музыка дөньясына. Мин уйлыйм, язмышлар алдан язылгандыр ул дип. Теге әгәр дә мин табиб буласы булсам, мин ничек тә булса шул юлдан киткән булыр идем. Шул насыйп булса дигән. Менә син баянда уйнап җырлый идем дисең. Баянда уйнарга син кайчан өйрәндең? Безнең бит инде баян һәрвакыт. Күз алдында күрәм әнинең уйнаганында, ул бу баянны менә бүген дә алып килдем мин аны. Менә шушы баян иде. Шушы баян иде. Ул баянны бабай әнигә, әтисе була инде әнинең алып биргән була, яшь вакытында әнинең уйнаганын мин гел хәтерлим, уйнап җырлаганын. Biz инде шул баянны тарткалап сеңлем белән ватып та бетерә идек инде. Беренче көйләрне шунда слух белән була инде. Көйләп утырганым хәтеремдә. Беренче класста мин бераз түгәрәккә йөреп алдым. Баян түгәрәгенә. Аннары соң инде шул Леногорскийга баргач минем баян бүлегендә укыдым инде мин. Шул юнәлештән киттең, инде профессиональ дәрәҗәдә. Мин үзем теләгән идем фортепианога. Но иде баян бар бит. Шулай. Фортепианоны йөртү бик авыр үзең белән, баянны алып йөреп тә була. Аңлашылды. Демәк, инде менә шушы балачак вакытлары дигәндә, синең инде төп менә истә калган балачагың шушы Мөслим районы Баланлы авылында узды. Мин уйлыйм, менә минем күз алдымда Баланлы авылы ул бөтенләй аерылып тора торган бер кичкенә генә авыл, бүтән планета кебек мин аны күз алдына китерәм. Ни алай? Белмим, алның кешеләре икенче төрле. Без бөтенебез бер-беребезне беләбез. Менә син кем кызы, син кем малай дип тә торлык түгел. Ничектер бер зур гаилә дип әйтергә кирәкме, чөнки электән үк бит инде бер гаиләдән чыккан бөтенесе туган бит инде авылда. Бәлки ул минем әби белән дә үскәнгәдер. Минем әнинең була инде әбисе. Бик зур роль уйнады минем балачагымда. Ул аның кебек кешене минем күргәнем юк дөнья йөзендә. Ул үзе җитди, үзе шаян, үзе шул хәтле акыллы, ул теге бар теге усал акыллы кеше бар, усал түгел акыллы кешеләр булайт. Менә ул шундый ничектер гадел дип әйтим микән. Усаллыгы да бар иде дигән. Ул безне ничектер тәрбияләде. Мин дөрес тәрбия биргәндер дип уйлыйм. Җисталыкка, пөхтәлеккә, ашарга ризык әзерләргә, бәлешләрне бөтенсеннән өйрәндем. Җеп-җигерләргә өйрәндем. Җиләк җыярга, сыер саварга барсында, хәтта носки ямарга ул мине өйрәтте. Ул әлбәттә шул авыр сугыш елларында үскәнгәдер дип уйлыйм. Ул заманнар бит инде җиңел булмаган, ул аларны гел сөйли иде. 5 яшендә абысына аның 7 яшь булган, аңа 5 яшь булган вакытында әниләре үлгән аларның, Зөләйха бикә. Эше авыртып үлде дип әйткәннәр инде бала кешегә. Шуннан соң үзеннән соң килгән тагын әтисе бүтән хатын кызга өйләнеп, үзеннән соң килгән барлык сеңлеләрен, энеләрен карап үстергән ул.
Үзе 4 кенә класс тәмамлый алган, бүтән үзеннән соң килгәннәр, алар инде врачлар, заслуженный педагоглар булып, зур кешеләр булдылар инде. Безнең әби инде менә шулай гомер буе авылда яшәп, бала карап, бүтән хозяйство, хуҗалыкны алып барып, шулай яшәде инде. Анарысын ул гашыйк булган. Гашыйк булган ул бер Нурулла исемле егеткә, шушы авылдан. Уларны сөйли инде, алар бик усал бит кызым, кияүгә чыкма дип әйтәләр иде инде. Ну шулай да яраткач инде, улар очрашып йөргәннәр. Аннарысын Нурулла дус егете белән киткән Мәскәүгә акча эшләргә дип. Әбинең инде җибәрәсе килмәгән һәм син китсәң, мин кияүгә чыгам дигән. Бабай инде уйламаган кияүгә чыгар дип китеп барганнар булар акча эшләргә. Ачуыннан әби кияүгә чыккан икенче егеткә, үзенең артыннан йөргән бер егеткә, бу егет инде безнең хәллерәк гаиләдән булган инде, бик яхшы гаиләдән булган, уларны сөйли иде. Шуннан соң әтиләре, теге егетнең әтиләре хат язган, икегезнең дә кызларыгыз кияүгә чыкты, кайтыгыз дип. Булар кайтканнар, Мәскәүдән кайтканнар да, шуннан менә ничек ул теге иреннән аерылып киткән, ул урлап киткән, ул ничек булгандыр ул элекке заманда белмим. Менә шул Нурулла белән алар инде бергә тора башлаганнар. Нурулла кире тартып алганмы? Тартып алганмы, белмим, ничек булгандыр инде. Но уларны бик яраткандыр, чөнки уларны бик ватан сугышыннан менә үлгәнчегә хәтле көтеп яшәде. Ул хәбәрсез югалган. Нурулла бабай, соңгы хатты шул Гомельгә таба барабыз дип язган булган. Аннан нәрсә булган белмим, бәлки пленга эләккәндер дигән шундый хәбәр бар, ну түгел. Менә шулай гомер буе сагынып, ул яшь наратлар җырын инде ул безнең гаиләбезнең бер гимны кебек, без аны инде бүтәнебез дә беләбез, шуны җырлыйбыз да елыйбыз. Шул яшь наратларны әби бик яратып җырлый иде, урманнарны яңгыратып. Тамашачылар ничектер шушын җырлыйбыз да елыйбыз дигәч, ничектер шушы җырны синең башкаруда ишетәсе килеп китте. Бәлкем җырларсың? Әйдәгез, берәр куплет әйдә әле. Яшь наратлар көйен җырлап киттең, көмеш кыңгыр авылып аратта, мин сөялеп затып калдым сине, бүдерәләнеп үскән наратка. Мин сөялеп затып калдым сине, бүдерәләнеп үскән наратка. Афарин. Шырда туры килә бит әле. Туры килә шул сүзләре. Сүзләре бигрәк тә туры килә. Хатлар яза иде әби белән утырып. Ул яза иде искечә теге гарәп хәрефләре белән. Безнең хәрефләрне бик белми иде. Мин иде мәктәптә укыгач, белгәч, ул әйтеп тора иде, мин яза идем, менә шулай туганнарга, төрле төбәкләргә хатлар язып җибәрә идек. Бәпкәләр саклый идек бергә. Күп инде. Алачак. Хәзерге балаларның бит андый истәлекләре юк. Хәзер бит инде шул таш йортларда яшәп балалар бик күрмиләр аның исене. Безнең инде шундый балачак булгач, мин уйлыйм, мин бик бәхетле булганмындыр дип. Соңгы юлга затканда да мин укыган вакытымы, мин экзаменнарны, имтиханнарны биреп, кайтырга тиеш идем. Алдагы көнне өйдәгеләр мунча кергәннәр, әби мунча кермәгән. Ярар, кызым кайткач, кызым белән керермен әле дип, без бергә керә идек инде мунчаны. Кермәгән икенче көнне аның менә шул башына кан савып, комага китте дә. Менә шулай берәр атна яткач китеп барды инде әби.
мен енді нешіктір өзімні жауаплы тойдым мекен, бұл юынмағанда келеш деп енді үргәш өзім юышырға кірдім мен. Енді ойлым өзімнің нендейдір бұрышын өтәдім деп ойладым енді. Қазір енді ауылға қайтқан сайын кіреге тырышам, зияратқа барып, сөйлешіп жүрейім шында әбей білен. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта Шәшкә үзенең әбиләре, бабалары турында кызыклы хатирәләрен искә ала. Ялгышмаса, менә шушы Бу намазлык бу, әйбәт намазлык бу минем Әнкәй әбинең әнисеннән калган намазлык була инде бу. Әнкәй әбисенең була синең бабайның әни яклап бабайның әнисе була. Бу әле бу тагы да тирәнрәк. Бу 4нче буын була инде әби була синең. Бу 4нче буын әбинең намазлыгы була инде бу. Шулай була инде. Бу бик кадерле әткәр була. Кадерле, мин аны бик кадерләп йөртәм инде. Юарга да куркам, даже бузылыр дип, җыртылыр дип. Бердән бер истәлек шундый. Бу инде нәселдән нәселгә күчеп, син моны инде балаларыңа да бирә аласың бит инде тора бара. Бу бит инде әбиегезнең намазлыгы дип. Biraz үскәч инде хәзер. Хәзер әле аңламыйлар. Хәзер түгел инде, үскәч дип әйтәсем килә. Аңгыра үскәч дигәч балалар бит әле кичкенә. Аңлашылды. Димәк, менә кичкенәдән үк син әби тәрбиясен алып, шушы хатирәләр белән сугарылып, шундый татар җанлы, милли җанлы булып үскәнсең инде. Шуңа күрә дә менә әле яшь наратлар җырлап үттең бит инде. Шул хәтлек менә матур итеп, тирән итеп җырлыйсың. Афәрин. Хәтта мин сокланып тыңлап утыруымнан сиңа матур җырладың дип әйтергә дә онытканмын. Рәхмәт. Шуннан да бик матур тамашачылар да минем белән килешер. Инде тормыш дәвам итә. Син мәктәпне тәмамлагач кайда укырга киттең? Шул Леногорскига, музыка училищесына, педагогия училищесында 4 ел белем алдым. Бу инде синең шундый студент еллары инде Леногорскида узды, шулаймы? Шунда узды. Казанга ничек килдең син? Казанга мин бөтенләй килермен дип уйламаган идем. Кешеләр бит инде Казан дип сөйлиләр. Миндә нигәдер андый хыялгыл юк иде. Менә очраклы рәвештә, ягъни әйтә кызым, монда бер институтта ди набор бара ди, өстәмә набор бара ди. Әйдә әле шунда документларыңны тапшырыйк. Хәзер укуны училищены тәмамлагач, инде 1 ел үтеп бара бит инде, хәзер ел башланды, бер җиргә дә укырга кирмәдең. Әйдә шунда булса да укырга кирә тора дип. Бу була инде җиттән торып уку. Шулай итеп мин Казанга килдем. Бу нинди уку йорты булды инде? Бу Московский социальный гуманитарный институт безнең бар иде. Мин шунда укыдым, менеджерлыкка укыдым инде мин. Китерделәр мине Казанга, Хади Такташ урамында бер тетя Вали бар иде. Ул әбигә мине фатирга урнаштырдылар. Ул әби урыс әби инде. Анда тагын бер кыз яши иде. Уйлаган идем, килермен дә, укырмын да, кайтып китермен дип кагылдым. Сәхнә. Шулай зур сәхнә алып калдымы син Казанда? Минеме юк. Нәрсә алып калганын да әйтә алмыйм. Ну, җырларга безнең бит райондашыбыз бар, Рөстәм Сарваров, монда Казанда. Шулай ук әнинең җитәкчелеге астында кызым әйдә әле барып карыйк әле дип, без аның янына бардык. Үземнең инде җырлап булган җырларны күрсәтеп, җырлап күрсәтеп, ул инде тыңлап, иң беренче зур сәхнәгә ул мине алып кергән кеше шул. Әлбәттә, шундый продюсер була торып. Һәм анда минем беренче альбомнарым пәйда булды. Беренче җырлар, беренче зур адымнар Камал театрларында без 7 йолдыз фестивале бар элек ТНВда, менә анда катнашып, беренче җырлар радиода шул вакытларда барлыкка килде. Аннар инде әкренләп үземнең тагын репертуарын тулландырып, бүтән үзәкләр белән дә эшли башладым, клиплар төшереп. Менә шулай узган да киткән инде ничә ел. Менә 2005 елда килгән идем Казанга. Хәзер инде 2023.
Менә зур сәхнә дигәндә, зур сәхнәгә чыккан вакытларыңны, менә артистлардан кемнәр белән, менә олуг артистларны әйтик, мәсәлән, Илһам абыйлар, Әлфия апалар, алар чорына туры килде бит инде синең сәхнәгә чыккан вакытың. Әйе, алар инде ул вакытта исән-сау, алар җырлыйлар, бер концертларда җырлаган бар инде. Илһам абыйлар белән. Аннарсы мин Азат Тимершаевның группасында 2 ел җырладым. Ул миңа инде зур дәрес булды дип уйлыйм мин, чөнки ул уздавыйның көр тавышлы бит инде матур-матур мәгънәле җырлар җырлый иде ул. Мин инде аннан калышмыйм дип теге тын алларны үземчә тыннарны алып, сузыбрак, камилрәк итеп җырларга тырыша идем. Ул миңа әйбәт тәҗрибә булды. Аннарсын төрле артистлар белән эшләргә туры килде. Менә син башка җырчылардан ничектер барбыр аерылып торасың, син үзеңнең стиль башкару үзенчәлеге белән, җырларыңның үзенчәлеге белән ничектер аерылып торасың. Менә бу стильне кемдер менә ул каян туды ул, каян барлыкка килде ул? Гитара белән, җырларда үзенчәлекле. Мин үземне башта эзләгәнмендер дип уйлыйм. Бунтар кебегрәк син. Әйе. Миндә бар, бунтарлык бар миндә. Әйе. Шул ук вакытта ничек күңеллек тә бар. Менә мин башта бит үземне бик күп эзләдем. Халык җырларында җырлап карадым мин. Татарча эстрадный җырларны да җырлап карадым. Аннарсын яшьрәк вакытта дискотечный җырларны да бит инде мин ничектер үземне теге таба алмый идем баштан. Аннарсын менә бу мәгънәле гитарлы җырлар минем күңел халәтемә туры килә дип мин таптым. Һәм мин үзем җырлар иҗатты башладым. Ниндидер бер вакыт, мәсәлән, яки сөйгән, яки бик күңел төшкән вакытларда миңа җыр килә башлады. Шул җырларда мин инде үземнең халәтемне башта чагылдыра идем. Аннарсын инде тора бара, аны бит инде бүтән чагылган әйбер тамашачыга барып җитмәскә мөмкин. Ул бит әле тамашачы өчен рухи ризык табылырга тиеш. Инде аны җырга туры китеребрәк текстларны язып, мин аны инде җыр итеп чыгара башладым. Шуңа репертуарда төрле тормыштан алып язылган ниндидер, хәтта неформат дигән җырлар да бар минем. О неформат инде ул теге телевидениега, радиога алмый торган җырлар бит инде. Ул неформат җырлар яңадан популярлашып китте халык телендә. Һәм тамашачылар мине менә шулай үзенчәлекле җырлар аркылы күбрәк белә башлады. Әйе. Менә бер җырың синең бар булды. Теге Кабахат дигән җыр. Менә шул җыр турында әйтәм инде мин. Әйе. Ул җырны үзең язган җырмы син? Автор ничек? Үзем язган ие. Ул җыр каян туды ул? Ул җыр каяндыр. Мин башта рифмаларны эзлим, сүзләрнең рифмалар. Аннарсын шул рифмалар сүзләрне ничек тә булса мин бер темага кагылышлы итеп җыям мин аларны. Аннан язу дәврендә үзгәреп бетә ул. Ул җыр башта бик салмак җыр иде. Аннарсын инде тексты шундый шаян булгач, ул бит инде безнең юмористик дип атыйм. Әйе, уенышны бергә. Әйе, шаян булгач, ул берничек тә салмак була алмый. Тизләтергә булдым һәм ул җыр менә шундый стильдә тиз җыр. Тамашачы ярата ул җырны, менә минем игътибар иткәнем бар бит. Тамашачының реакциясе дә бик кызык ул җырга. Ул җырны кем ничек кабул итә? Кемдер юморны аңлый, кемдер юморны аңлап бетерми. Шуңа күрә һәр җырның үз тамашачысы дигәндәй, кайбер җирдә кат-кат сорап җырлаталар, кайбер җирдә ул җырыңны җырлама дип әйтүчеләр дә бар. Шуңа күрә теге төрле конфетны төрлечә яраткан кебек җырны да шулай ук. Шулай инде, шулай һәр җырның үз тамашачысы, дөрес әйтәсең. Менә бу җыр язу дигәндә минем өчен һәр вакыт ул мине аңлыйм инде, җыр языла инде, ул нотасы белән аны профессиональ рәвештә языла. Ләкин минем өчен ул һәр вакытта да ниндидер бер табышмак. Җырны ничек языла ул, каян туа ул? Менә мен синең өчен кемдер әйтә, менә минем күңелем тулганда җыр туа дип әйтергә мөмкин. Кемдер әйтергә мөмкин инде, менә шундый таң атканда менә миңа күңелемә җыр килә. Синең җыр кашан туа? Ул ниндидер хисләр булырга тиеш. Ул ниндидер үзенең карашы булырга тиеш нәрсәгәдер. Мәсәлән, без тормыш иптәшем белән танышып, дуслашып йөри башлагач,
Біз хәтерлейм, иртәнгә хәтле кафеда отырған идек сөйләшеп, инде бер дуслар белән җыелышып. Мин шуннан соң үземнең дус кызыма кайтып киттем дә, кояш чыкканны каршы алдым дус кызымда. Карым кояш чыгып бара, шундый матур, шундый Казан, шундый нурга күмелә, шундый матур. Минем шундый җыр туды. Җыр килә башлагач, миннән тизрәк язып куярга тырышам. Онытылганчы дип, яңаданга калдырсаң, все, шул момент юкка чыга да. Минем кояшым дигән җыр, минем булачак иремә багышланган җыр булып чыкты. Әле без ул вакытта, ничек дип әйтим, очрашмый да идек. Ул мине ничектер аны ниндидер хисләр булган инде димәк. Әйе. Уңай хисләр. Шуңа күрә ул җыр булып туган. Ничек таныштыгыз сез Ирек белән? Ирек белән без 2011 елда миңа ВКонтакте шелтәрендә бер яшь малай язды инде. Малай әле вакытта. Мин дә пирамида концертлар залында хәйрия концерты оештырам ди. Сезне шунда җырларга чакырмакчы идем ди, мөмкин булса ди. Мин инде бик теләп риза булдым. Шунда без белән таныштык. Әле ул аңынчы без интернетта күпме языштык. Ул миннән төрле киңәшләр сорый иде. Шулай язышып, аннары ул концертта без очраштык. Аннан дуслашып киттек. Ничектер бергә студияларга яздырырга йөри башладык. Аннан бергә туйларны эшли башладык. Концертларда бергә эшли башладык. Ул алып баручы буларак ничек? Ул алып баручы, алып бара ул мәҗлесләрне минем концертларда инде җырлый иде. Аның шундый җырлау теләге бар иде ул заманда. Хәзер инде ул теләк юкка чыкты аның. Ул күбрәк инде оештыру эшләре белән мәшгуль. Менә шулай танышып, эшли башладык. Мин аңа хәтта улым дип эндәшә идем. Ничектер ул миңа теге энекәш кебек улым дип эндәшә идем. Аннан соң без аның белән бик каты ачуланыштык. Бер елдан соң. Менә шул эш буенча инде, эш буенча ачуланыштык та 3 ай без аның белән күрешмәдек. Ул аннан соң сәбәп итеп, ниндидер мине концертка чакырып, анда менә шундый программа кирәк дип, юланы яңадан гына әйтте, сәбәп итеп чакырган. Без шул концерт буенча очраштык та аның белән, шуннан аерылмадык инде. Аннан инде очраша башладык. Әйе. Менә шул, аннан соң берәр елдан без никах укыттык, аны без бер кешегә дә әйтмәдек. Хәтта безнең кунаклар да белмәделәр минем кемгә кияүгә чыгасымны баштан. Сүзләр күп буласын белдем. Үземнән яшь бит инде ирем, барыбер 7 яшь ара. Теге барыбер әле дә һаман сүзләр булгалый. Без бер кешегә дә әйтмәдек, просто никах укытырга чакырдык. Кич белән дусларны җыйдык, менә шулай итеп. Матур гына тормыш кура башладык. Ачуланыштык дип әйтәсең бит инде. Менә мин шул әйберне беләм, бик күп кенә парлар өйләнешер алдыннан ничектер бер катыгына ачуланышып алалар. Менә әле күптән түгел бездә кунакта Вадим Захаров булган. Ул да шулай дигән иде. Ничектер ачуланышып, аннан соң очрашкач инде ул кешене югалтасы килмәү хисе көчлерәк була мыгайын. Шушы аерылып торган арада син бер сынау үтәсең. Яши аласыңмы син бу кешедән башка, юкмы, кирәкме ул сиңа, юкмы? Шулайдыр инде. Син дә үзең дә сынау үтәсең. Ул кеше дә сынау үтәде инде. Аннан соң бер-береңә бит әле шулай яраклашу да бар. Кайдадыр зрәк телеңне тешлисең, кайдадыр үз сүзеңне әйтергә кирәк, кайдадыр ярдәм итеп алырга кирәк, бер-береңне теге. Менә шундый сорау бирәсем килә. Бу сорау минем синең кызың тугач ук туган сорау, тамашачыларның да шундый сорау бәлкем бар димме. Весна. Бик тә үзенчәлекле исем куштыгыз сез кызыгызга. Нәрсә белән бәйле менә Весна дип кушугыз? Безнең бит инде башта бала булмады. Мин инде хатын-кыз буларак үземне камилләшмәгән итеп хис итә идем. Бала булмагач мин бик эштән моның өчен борчыла идем инде. Ул минем бик көтеп алынган бала. Ул минем 31 яшьтә таптым. Ул минем өчен менә ничек дип әйтим, хатын-кыз буларак камилләшү минем тормышыма яз килде дип әйтәсе килә. Беренчедән мин хатын-кыз буларак ачылдым. Чәчәк аткан чак. Чәчәк аткан вакытта. Аннан соң ул вакытта шундый сериал ничектер карадык без ирем белән. Анда бар иде бер үзбәк кызы булды микән? Кем кызы микән ул? Бахор исемле
Бахор дип әйтәләр иде. И аны шул сериал дәвамында Весна дип әйтәләр иде. Без ничектер шул сериалны карагач, исем тигезләгән вакытларга туры килдемсең. Ирмәйтте дә, менә Весна матур исем. Дим, миңа да шый, менә шулай итеп без аңа шундый исем кушарга булдык. Әйттеләр инде, менә аңа мәктәптә авыр булачак, менә андый исем булмый, исем түгел ул. Аннан соң мин интернетны актара башлагач, андый исем бар икән. Ул әлбәттә ул татар исеме түгел, ул славян исеме. Ну, аның миңа мәгънәсе шады. Менә шулай бүгенге көндә инде мәктәпкә китте, 1нче класска инде. Укып йөрибез хәзер бөтен гаилә белән. Бөтен гаилә белән 1нче класска укырга кердек диген. Әйе. Менә үзең ничек кабул итәсең? Хәзер аңлы рәвештә исемен Весна, аңлый бит үзенең исеме үзенчәлекле икән. Аңлый. Аны инде таныйлар хәзер, кая барсаң да bir gün Шалага кайтканда bir җирдә ашарга туктадык та, күзлек кигән инде, прическа ясаган инде, иренен буяган инде. Шулай итеп нәрсәдер әйтсе белә алалар да, моны таныганнар инде. Мине күзлек белән дә таныдылар дип. Шуңа шак катып тора инде, Весна дип. Мин үзем уйлыйм инде, менә biz bit инде ничек күпмедер юллар үткән бит инде, тамашачылар танысын өчен, бәлки танысын өчен дә булмагандыр. Ну, барыбер ул ниндидер тырышлык, ниндидер эш. Хәзерге балалар аны кадерен белер микән дип уйлыйм мин. Белмәсләрдер дип уйлыйм. Җиңел килгәч. Ну, барыбер теге бала булгач, аны инде мин үземнең тәрбия белән үстерергә тырышам, менә бу хәзерге бит инде яшьләр төрлечә. Ул үсә беләсеңме? Үсә киресенчә алар качара башлаячаклар, менә шушы үзләренең әтиәниләренең билгеле кешеләр булуы. Үсә аларның ул хис киресенчә аларның үзләренең шәхес буларак күрсәтәсләре килә. Теге әтиәни аркасында түгел. Ул бит әллә минем кызаны уйламыйм мин чәчкәнең кызы дип. Ул бит үзен уже шәхес дип саный. Әйе, мине таныдылар дип уйлыйм. Әйе. Шулай инде, шулай ансы бар. Әйе. Сездә юк. Эфирдә язмыш тапшыруы. Бүген безнең кунагыбыз Чәчкә. Чәчкә белән бик матур әңгәмә кырып утырабыз. Балалар турында, гаилә турында. Инде менә гаилә дигәннән син әйттең бит инде ирек 7 яшькә кечерәк дип. Әтиәне син ничек кабул итте ирекнең? Сине менә яшь кына бит инде бу очракта, ой, карт кызга әйләнгән дип әйтергә мөмкиннәр. Шулай бит инде. Мөмкиннәр инде. Юк, алай диюче булмады. Ничектер ирек яшь булса да бик самостоятельный итеп үскән егет. Аның үз фикере бар, аның үзенең планнары бар. Ул үзеннән өлкәнрәк булса аның уйлары. Яшенә караганда фикерләү дәрәҗәсе өлкәннәрчә. Һәм без ничектер өйләнешергә инде булгач, бер кеше каршы килмәде. Мин инде уйлыйм, миңа каршы килмәгәннәрдер, аның яше бара инде, кияүгә чыксын инде, бәлки белмим. Аның яктан да бер каршы килүче булмады. Ничектер барсы да җайлы булды. Ул, наверное, шул Аллаһ Тәгаләнең амин дигән җире булгандыр инде ул. Аннары бит әле сезнең ирекнең бер туган сеңлесе белән сезнең кызыгыз бит әле 1 яшьтә, шулай бит? 1 яшьтә, бер тирәдә тудылар бит. Минем кайнанам инде соңрак тапты кичкенә кызын, 16 елда инде, 1 елны 2 ай аерма белән алар тудылар, менә бергә үстеләр дисәң дә ярый инде. Һәм мәктәпкә киттеләр менә бу ел. Бергә дигән. Кайнаның белән бергә син шулай көмәнле булып йөргәнсең. Әле мин хәтерлим, без аларга кунакка бардык та, алар безгә шундый нине әйттеләр инде, яңалыкны без бәбиктәбез дип, теге алар бит яшьләр бар, бер өлкәнрәк. Мин әле шунда уйладым. Алар да бала көтәләр. Минем нишлә балам юксың инде дип мин кайгырган идем. Мин как раз шул вакытта инде Yüklü bulgan Üzümde yüklü bulgan. Subhanallah. Subhanallah. Buna bit kızık. Yazmışlar şundan da bir kızık. Şu vakitlarda hatırlayayım indi. Sana da sosyal şirketlerde bitindi. Bir ara bitindi. Tamaşaçının bigrek de halkının şey ettim indi. Ağız açıldı diye etsen de bulayım değil mi? Şunday sizler yazalar edindi. Oy bu sizin oğlunuz mu ne? Oy bu sizin kimiz, ininiz mi ne? Bile
Біләтіріп язалар едінде, ерің екенін біләтіріп. Ол енді шыметі баласы келу болғандыр енді ол. Зіне көре кімсі тәсі келу болғандыр енді ол. Біз бұл айбіріне мен енді, әсәлен, еріме әйтіп, біз күліп оқидырық енді, әйбейді. Мен де шартып язатырым, ең кішкенесі бұл менің ұлым деп әйтәдірім енді. Сен мәне мұндай әйбірлерге нешік қорыйдың? Сеңа да язалар еді бейді, шындай, тамашашының фикірі. Әтиянилер риза, ең мұхиме әйбейді, ләген тамашашы қабыл ете алмайдыры бұна бұл яңалықны. Ері еш екен, уф Аллам, бұлар тұра алмайлар, мәне бұл сөзіне ишеттірге тұры келдейінде, тұра алмай шақлар деген әйбірлеріне. Андай сөзлер көп болды енді. Қазір енді алай язушы бек жоқ. Бір вақыт бек көп яздылар енді. Мен андайға иқтибар етмейм енді. Çünkü мен өзім шындай кіші мен кішіге язмайм андай әйбірлер. Мен нешегені кішіге шындай бір язырған мүкен деп ойлайдым баштап. Қазір енді иқтибар етмейм. Мен сіздеп тұрым. Кіші шойзы бұлайын бұл деп аптыр едірем. Міне еш айырмасы деген, ол ешегенде сезіле ме? Баштарақ меңа сезілейді. Бірінші елларыны бар бетінде бір-біріңе ярақлашу. Қазір енді нешектір автоматым бүтін әйбір. Біз енді көз қорашынан оңлайбыз бір-бірімізіне. Қазір сезілмейді. Әлі мен яшарам енді. Әлі оқыртай әдейін. Білмейм. Енді құлықларға иелешесің аның енді ғадәтлерін біле башлайсың шылай бет енді аңлайсың. Мен мәселен көбірек ижады кіші болсам, ол көбірек иқтисатшы дейм екен енді. Біз бет енді балалар студиясы ашып жіберген едік 6 еллар әлік. Ол аның білеміне бүтінлей тулайым үйіштіру ішлерін бүтін ішіне олалы бара енді. Мен енді оқытам балаларны вокал бөлігінде енді. Оның міне шундай тіге нешектір үйіштіру сәлеті күшлірек. Демек ол міне нешектір бала шаға көбік түгіл, әміне ғайләсін қоры енді, міне ғайләнің именділігі үшін, ғайлән тұқ болсын үшін, жауаплылық хисін сезе. Ол жауаплылық хисін сезе, міне бала туғаш бегіректі анда шундай хис барлыққа келді. Аңыншы біз енді көбіректігі 3 ел медовый месяцта үйрек деген көбік. Аннарысын балалар туғаш, ол көбірек нешектір өзін ират боларақ жауаплылырақ сезе башлады. Әнінде еті ел ерік? Ол шаян да, ол бетін актерлық факультетін тәмілаған. Ол ойнарға да мүмкін, ол сүгіпті тұрған мүмкін, мақтарға да мүмкін. Мен көбірек тәләпшенірек, мен қырысырақ, әтісіне қарай. Әтілері оларны бары бір ұрыш еткенде балу етті. Әлі көптен төгілігіне бет әлі сіз енді екінші тапқыр әтияны болдығыз әйбет. Сіздің кішкене қызығыз қар. Майы өсіп келе субханалла. Міне шушы тұрда сұрысым келгенде. Міне майы туғаш қиынлықлар болып алды бетінде сіздің әйбет. Міне ол белгілі болды ма? Міне екілі шағында белгілейді ма ол қиынлықлар боласы? Есі бала туғаш қына сіз аны ашықладығыз ма? Yok, bilgili tügülüydü. Benim ağırlı şağım bütünlüğe yaxşı uzdu. Birinde benim biraz toksikoz buldu. Hem bir tımavla baldım. Bitti. Sanatoriyalarda men iş buldum. Tege saf hava bulsun deyinde, yaş bara betinde. Soңғы aylarını benim elektrokardiogram indi. Bik eybet bulmadı. Şunun arkasında men indi saldılar больницаға. Анда енді бірер отына ярым жатқаннан соң менің енді плановый кесарево болды. Табарға керек дейділер енді бет? Менің біріншісі де шылайық болды енді, екіншісі де операция бек әйбет ұзды. Врачлар әйбет барса, мен бетін она өзінің баласының бірінші ауаз салғанын күте бетінде. Бірінші тауыш. Ол ауаз болмады, ол кішкендегіне ауаз болды да, һәм тоқтап қалды. Бірнеше тапқыр шылай жылы башты да тоқтап қалды, жылы башты да тоқтап қалды. Анар баланы менің көрсетмеділер, алып кеттілер. Тезгіне мен әлі ойлап қойдым, нәрсе болдым екен деп. Онарысын енді еттілер, сіздің балағыз өпкәсі ашылмады. Жол сәбәплі ол реанимацияда ИВЛ аппарат астында ята әліге бұршылмағыз деп тынышландырған болдылар енді. Бары бір тынышландарсалар да енді. Қай енді бір нәрсе шеде алмайсың енді. Анда ятасың, ояқлар сезмей бет енді. Дұға оқисың енді. Нешлейсің тағын. Нарысың нешеде сағат шында яттым да мен
не аркылы, бала аркылы кетегәл дип сорадым инде. Аның янына кирип, аның белән сөйләшеп, көч биреп аңа. Шулай итеп, мин палатага кирип яттым. Аннары мин төш күрдем. Төш күрдем. Имештер, минем балам туган. Тик аны нигәдер шундый бер кыягазга төрдүләр дә суга агызып җибәрделәр шулай. Ул үзе йөзеп бара, үзе чыгарга тырыша, анда нидер кан да бар инде, мин инде баштан кан булгач курыктым инде яңадан уянгач та. Ниндидер бу тоннельгә кирип китте шулай бала. Мин аның артыннан кирип киттем. Һәм анда ниндидер балалар, олы кешеләр дә бар, пайда булдылар минем янымда. Ялар бөтенесе урысча инде әйтәләр, смотрите, это же она дип шулай сөйләшәләр инде үзара. Мин уйлыйм, кем турында сөйләр икән дип уйлыйм инде. Карым тегеннән тоннельнең түреннән миңа таба бер кыз шундай йөгереп килә. Озын чәчле шундай, бер 15 яшьләр тирәсе микән. Мин уйлыйм, бу минем кыз дип уже аңлыйм, что ул минем кызым. Ул миңа каршы йөгереп килде дә, икенче көнне уже трубкасын үзе тартып алып, үзе сулый башлаган. Минемне һаман костюмнары чыгалы шуны сөйләгән. Үзе тартып алган. Үзе тартып алып, сулый башлаган. Аннары инде алга таба киткән инде. Аннары без БРКБда да патология бүлегендә яттык инде. Бер ай булганбыз инде без. Общий бер ай больницаларда ятып, аннан өйгә кайттык. Аллага шөкер, барсын әйбәт. Үсеп киләбез. Субханалла, субханалла. Май исемле бит әле. Май исемле. Менә икенчесенең исемен куян, менә андый исем кушарга булды кыз. Икенчесе яз көне туды бит инде. Беренчедән, икенчедән мин аның янына кирдем дә, шундый кичкенә, шундый сразу исем. Маечка дидем дә мин аңа. Шундый исем кушып та куйдым. Аннарсын җыр яза башлаган идем мин, олы кызым тугач, кызларыма дигән җыр. Икенче кызым тугач, инде аны эшләп бетереп җырны, җырлап, чыгарып. Бүгенге көндә син гаиләдә дә, эстрадада да һәм шулай ук менә үзегезнең гаилә бизнесы дип әйтим инде, үзегезнең бит балалар студиясы да бар, анда да өчесе арасында син менә кайсысына өстенлек бирәсең? Минем өчен иң беренче әни булу. Чөнки эшен эшләр без инде ярар. Балалар үсә, балаларның кичкенә вакытын тоеп каласы килә. Җыр үземнең җырлау шулай ук кадерле инде, чөнки мин теге кичкенәдән җырлагач барыбер күңел җырлый ул. Менә бу студияда балаларны укыту, ул ничек дип әйтим? Ул соңрак миндә ниндидер ләззәт китерә башлады ул эш. Мин үземнең нәтиҗәләргә, үземнең нидер казанышларга дип әйтим инде караганда, аларның нәтиҗәләре мине күбрәк сөендерә башлады. Ул бит инде минем генә түгел, балаларның тырышлык нәтиҗәсе. Алар конкурсларда катнашалар, алар телевидениеларга чыгалар бүгенге көндә. Һәм менә шул нәтиҗә мине сөендерә шул хәтлек. Кирип китәм мин ул эшкә. Кирип китәм дә без нәрсәгә эшләмбез инде ул балалар белән. Тулайым менә бу җырларны концерт номер итеп куябыз. Җәй көнен лагерьларга йөрибез без бергә. Клиплар төшерәбез. Безнең эш бик күп, һәм ул ничек дип әйтим, мин гомеремдә уйламаган идем балалар белән эшләрмен дип, һәм ул миңа шундый ләззәт китерер дип. Ялкытмый. Юк, арытса да ул рәхәт ару. Алар бит чиста күңелле балалар. Алардан энергия килеп тора, алардан ниндидер чисталык, ниндидер менә эмоциялар. Биркеләй. Алар белән рәхәт. Алар әтиәниләре дә бар бит әле. Әтиәниләр белән ничек мөнәсәбәтләр? Әтиәниләр белән дә безнең бик семейный обстановка димсең безнең студияда. Аннарысын хәзерге балалар бит инде менә урысча күбрәк сөйләшәләр. Мин ничектер аларны татарчага күбрәк өйрәтергә тырышам. Үзем алар өчен хәзер татарча җырлары иҗат итәм. Ул җырларны біз өйрәнәбез. Алар көйне күбрәк тизрәк истә калдыралар. Менә телне, татар телен сындырып мин аларны өйрәтәм. Ничектер аларның теләге дә бар бит. Теләк булмаса өйрәтеп булмас иде. Ул зур эш башкарам дип уйлыйм мин. Һәм
алга таба да шул юнәлештә дәвам итәргә телим. Иншалла. Матур булсын эшләрегез, киләчәктә дә күңел биреп эшләгән очракта гына теләсә кайсы эштән дә нәтиҗә алырга була. Әгәр дә күңел биреп эшләмәсәң, аның нәтиҗәсе булмый. Афәрин диясе килә, менә шулай матур иттереп, алга баруың белән, киләчәктә дә менә шулай үрнәк булып, кызларыгызны бергә ирек белән матур итеп үстерегез. Иншалла, сәхнәдә дә сине бик яратып, бик теләп каршыла тамашачы. Һәм шул сәхнәдә дә син һәр вакытта да шешкә булып, балкып, сәхнәләрне ямьләндерергә язсын сиңа киләчәктә дә. Инде тапшыруыбыз ахырына якынлаша, ләкин шушы баянны уйнамыйча, җырламыйча китсәң, тамашачылар мине гафу итмәсләр дип уйлыйм. Шуңа күрә әйдәле бер матур җырыңны, үзең теләгән җырыңны кушылып, уйнап, безгә башкарып күрсәтәләр. Үземнең иҗат иткән җыр «Туганнар» дип атала, барлык туганнарга да багышлыйм. Синдә бер кан, миндә бер кан, бер канага тамырдан. Син газиз туганым минем, бер нәселдән, бер рудан. Син газиз туганым минем, бер нәселдән, бер ырдан. Югалышмагыз туганнар, хәтта читләрдә турганнар. Дошманлашмагыз туганнар, хәтта күршедә торганнар. Югалышмагыз туганнар, хәтта читләрдә турганнар. Дошманлашмагыз туганнар, хәтта күршедә торганнар. Дошманлашмагыз туганнар, без бит туганнар. Афәрин, ки шундый матур. Сүзләре шундый матур. Инде монда башка өстәп әйтер сүз дә калмады, мөхтәрәм тамашачылар. Югалышмыйк, аралашып яшик, туганнар белән, дуслар белән, күршеләр белән, һәм инде һәр атна сайын сезнең безне каравыгыз, һәм без инде атна сайын шушлай экраннарга чыгып сезне сәламләвебез, шушлай аралашып элемтәдә булуыбыз, ул зур бәхет безнең өчен. Сезгә дә шулайдыр дип уйлыйм. Рәхмәт сиңа шешкә зур иттереп, һәм инде киләчәктә дә очрашулар булсын, тагын бер атнадан очрашырбыз. Исән сау булыйк.